Карим Тинчуринның иҗатташлыгы нәтиҗәсе алар тарафыннан иҗат ителгән якты, ачык, дәртле, бүген дә заманча яңгыраган музыка белән сугарылган сәхнә әсәрләре. Шулар арасында аерым урын алып торганы Кандыр буе музыкаль драмасы. Хәзер яңгыраячак җыр Салих Сайдашевның иҗатының иң матур лирик битләре. Кандыр буе музыкаль драмасыннан Кандыр турында җыр. Башкара Россиянең ат казанган, Башкортстан Республикасының һәм Татарстан Республикасының халык артисты, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Идрис Газиев. Идрис Газиев.